Исәнмесез балалар, бүгінгі дәрістә үшпочмакның медианалары, биссектрисалары һәм биеклекләре белән танышырбыз. Билгеләмә, үшпочмакның түбәсен аның каршы яткан ягының уртасы белән тоташтыручы кисемтә үшпочмакның медианасы дип атала. Рәсемдә АМ, АБЦ үшпочмагының медианасы. БМ һәм МЦ кисемтәләре тигез, М ноктасы БЦ ягында ята. Балалар, үшпочмакта ничә медиана үткәрергә мөмкин? Әйе, теләсә нинди үшпочмакның 3 медианасы була. Рәсемдә күренгәнчә, МБ, НЦ, АК, МНК үшпочмагының медианалары һәм МБ, НЦ, АК, ягъни үшпочмакның 3 медианасы бер ноктада кисешәләр. Билгеләмә, үшпочмакның түбәсен каршы яткан якның ноктасы белән тоташтыручы почмак биссектрисасы кисемтәсе үшпочмакның биссектрисасы дип атала. Рәсемдә күренгәнчә, БЛ, АБЦ үшпочмагының биссектрисасы. АБЛ һәм ЦБЛ почмаклары тигез. Л АЦ ягында ята. Балалар, әйтегез әле, үшпочмакның ничә биссектрисасын үткәрергә мөмкин? Әйе, теләсә нинди үшпочмакта 3 биссектриса үткәрергә мөмкин. Рәсемдә күренгәнчә, ДН, ФМ, ЕК, ДЕФ үшпочмагының биссектрисалары. Һәм бу 3 биссектриса бер ноктада кисешәләр. Билгеләмә, үшпочмакның түбәсеннән аның каршы яткан ягын эченә алган турыга үткәрелгән перпендикуляр үшпочмакның биеклеге дип атала. Рәсемдә күренгәнчә, BH, ABC үшпочмагының биеклеге. BH AC ягына перпендикуляр һәм H ноктасы AC ягында ята. Балалар, әйтегез әле, үшпочмакның ничә биеклеген үткәрергә мөмкин? Әйе, теләсә нинди үшпочмакта 3 биеклек үткәреп була. Рәсемдә күренгәнчә, AH1, BH2, CH3, ABC үшпочмагының биеклекләре. Һәм алар өчесе дә O ноктасында кисешәләр. Хәзер кысынкы почмаклы, җәенке почмаклы һәм туры почмаклы үшпочмакларда биеклекләр үткәрик. Кысынкы почмаклы үшпочмакның биеклекләре үшпочмакның эчендә, җәенке почмаклы үшпочмакның биеклекләре үшпочмакның тышында кисешәләр. Туры почмаклы үшпочмакның биеклекләре кисешү ноктасы туры почмак түбәсе белән тәңгәл килә.